Казан кайный 6 көн, кунак көтә 7 көн ди татар халык мәкале. Сәлам дуслар, 7 көн вакыт узды да китте һәм кабаттан ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы. Ә инде кунакны көттермәскә кирәк, чөнки ул монда керергә әзер. Каршы алыгыз. Бездә бүген кунакта эстрадабызның популяр җырчысы Гүзәл Идрисова Бах. Менә шулай. Гүзәл Идрисова Бах. Исәнмесез, дуслар, исәнме, Булат. Нишләп бит инде син э, каршы түгелме? Юк, юк. Идрисова Бах. Юк, нормально. Булды. Бик Нормально. яхшы. Яра, нәрсә алып килдең? Мин алып килдем, шушы тапшыру беткәч, айры- э, гел бит инде гадәттәгечә тәмләп чәй эчәбез, шуңа алып килдем Әлбәттә. тәмле чәй. Тәмле чәй дип Витаминлы, атала. мяталы Ә, пихталы. Исеме дә кара, тәмле чәй дип атала. Рәхмәт. Әйе. Тәмле чәй. Мята Файдалы. пихта тәмле. Һәм файдалы конфет, ябыктыра торган. Ябыктыра торган. Әйе. Пышный. Әйе, пышный. Шулай дип ышанасы килә. Гүзәл, рәхмәт күчтәнәчләрең өчен. Әлбәттә, чәй эчәрбез. Э, Тапшыруыбызның шарты мондыйрак. Безнең телевизион тамашачылар бүген шуның берсе дип әйтик, рецепт юллады безгә. Бик кызыклы рецепт. Сиңа хәзер мин аны күрсәтәчәкмен. Һәм син шул рецепт буенча әзерләргә тиеш булачаксың. Әгәр дә Килеп чыкмаса. Әгәр дә, әйе, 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 әгәр дә тапшыру ахырында син әзерләгән рецепт нәкъ шулай фотода кебек килеп чыкса, димәк, сиңа безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге Кукмара табасы бүләккә. Әгәр дә юк икән, бу табаны юллыйбыз шул рецепт юллаучыга. Кем җибәргән, аңа без инде озатабыз бу табаны. Ярар. Аллаһ тапшырып. Әйдә, Аллаһка тапшырып, синең оппонентың белән танышабыз. Игътибар экранга. Минем исемем Айгөл. Мин Кукмара районы Тырыш авылыннан. Ике бала әнисе. Хәзерге вакытта декретта утырам. Буш вакытта тәмле ризыклар пешереп, яңа рецептлар өйрәнергә яратам. Гүзәл, шунысы кызык, бүген э, синең оппонентың Кукмарадан. Кукмара кызы Кукмара табасы өчен көрәшә, күрдеңме? Уңышлар сезгә. Уңышлар сезгә, әйе. Ә, Күрсәтимме соң нинди рецепт юллаган? Күрсәт әле, Син шаккаттыр әзерме? әле мине. Шаккат, менә. Менә, менә, менә шундый рецепт. О, минем малайлар да моны бик ярата. Син моны сәйкән Аллага беләсеңме? шөкер. Син моны әзерләгәнең бар. Син моны Бар. пешерә беләсең. Бар, бар, бар. Аллага шөкер. Аллага Әлхәмдүлилләһ. шөкер. Әйе, ә, син пешерә белмәгән әйберең юктыр инде, өч егет үстереп. Шулай. Алар Биетәләрме сине? тәмлүшкәләр бик ярата. Әйе. Бу панкейк дип Әйе. атала. Банан белән, шоколадка белән шундый матур эшләнгән. М-м. Молодец, Айгөл молодец. Искитмәле. Хәзер тикшерәбез Гүзәлнең молодецмы юкмы икәнен. Ну, өендә өч молодец үстереп, Дүрт. ире молодец булып, әйе, неужели Гүзәл дә молодец түгел инде бүген? Сиңа уңышлар теләп калам, Гүзәл. Әйе, рәхмәт. Хәзер бөтен ингредиентларны да җыеп куябыз да. Һәм башлыйбыз. Көрәшебезне башлыйбыз. Сиңа уңышлар. Рәхмәт. Шулай итеп, дуслар, без менә Гүзәл белән сөйләшеп тордык әле. Чын татар халык милли ризыгы панкейк пешерәбез бүген. Әйе. Я, Гүзәл, э, бөтен ингредиентлар да монда диярлек. Э, Синең пешергәнең бар дидең. Әйе. Менә сиңа ярдәмгә хәтта безнең менә шундый Агрегат. техникада агрегатлар да бар монда. Бу гына җитмәсә, ручной да бар. Әйе, менә әзерләдем. Ничек телисең, шулай эшлә дигән кебек. Э, Алла Үзең тапшырып. кара, кашың кара, җәеңне үзең кара. Рәхмәт. Әйе, Гүзәл, нәрсәдән башлыйбыз? Нәрсәдән башлыйбыз? Иң элек Ничек пешерәсең син? Йомыркадан. Менә монда безгә ике йомырка бар. Ике Так. күкәй. Нишләтәбез аны? Күкәйен чайкап алдык. Әйе. Хәзер аны аерым желток белән ак ай, Агын сарысын аерабыз. Сарысын аерып, аерым аерым нитәбез. Купайтабыз, Күбекләндерәбез. күбекләндерәбез. Күбекләндерәбез, Әйе. ә? Так, монысы Монда кайсысын сал? Монда сарысын Монысы саласың? агын, наверное, бу агрегат бик яхшы күпертә дип уйлыйм. Әстә, Әйе. бирәк каты бу сезнеке. Ну, боларны ни? Э, Бу хөкүмәт. Каты тавыклар сал. Әйе. Так, монда агын җибәрәсең инде. Әйе, агын җибәрик әле. Сарысын башка җирдә нитәбез. Ярә, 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 ну. Менә шулай итеп. Сарысын монда. Әйе. Шулаймы? Әйе. Монысы яхшырак күбекләндерә шикелле миңа. Так, моны Так. чүпләрен кая җыябыз? Монда? Әйе, ярый, шунда шулай Бу, кстати, эшләсәң. гөл төбенә бик яхшы бу. Мин менә шуларны җыеп барам да. Кальций. Әйе, банкада Табигый кальций. су салам да гөлләремә сибәм. Бик яратам гөлләр үстерергә. Әйе, өеңдә ничә гөл бар? О, бер 20 горшок точно бар. 20 горшок. Әйе, төрле-төрле гөлләр. Мин яратам бер төрлене. Димәк, ә сез бит үз йортыгыз белән торасыз. Әйе. Ничә ел күчтегез сез анда күчкәнгә? Бер ел әле менә шушы мартта. Пандемия вакытында. Пандемия вакытында әйе, этәргеч булды безгә шунда барырга. Тизрәк анда күчеп, Әйе. анда яши башларга. Ничек соң үз йортың белән яшәүләре? Ой, искитмәле рәхәт, эше дә җитәрлек. Ну, ошый, безгә ошый. Балаларга да ошый, башта теге квартир-квартир дип әзрәк ниткәннәр, борчылганнар. Җылаганнар я. Ну, бик тиз җайлаштылар, чөнки саф һава, Иркен. иркен. Әле безнең кызыбыз да бар бит хәзер. Шулай дип көлеп әйтәм. Кызыбыз соң ул, Найда. мәчеме? Найда. Мәч этме ул? Ә, эт. Найда, әйе. Бер яшь була 9 майда. Немецкая овчарка. Кстати, ул Әгерҗе районыннан ул эт. Шулай менә минем якташ менә. Шундый акыллы күрсәң, әгерҗеләр шундый акыллы инде. Мин шулай уйладым, эш бу якларым, әйтәм, болар нык башлыдыр инде дип уйладым. Чыннан да, дә чыннан да бик башлы, бик молодец вообще. Искитмәле. Ну хатын-кыз бит, хатын-кыз шундый бит мин, бик тиз өйрәнә ул бөтен нәрсә. Ирләре дә акыллы әле ул ишбүбиләрнең. Әйе, күреп торам. Так, хәзер мин моны әйтәм, әйе. Әйдә. Бик оста башкарасың син. Моның бөтен фишкасы иң озак итеп нитү, күпәйтү. А, сарысынмы? Күпертү, әйме? Ә, күпертеп кара инде. Безнең панкейкыбыз. Ә, тукта, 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 Гүзәл, әйдә башлыйбыз. Син монысын күпертә, ә монысын да күпертсәк, әйеме шул ук вакытта? Әйе. А, одновременно. Давай син күперт, син ул ягын күперт. Әйдә болай, мин монысын күчәм, әйеме? Монда миңа бөтен эшләргә кирәк түгел диярлек, чөнки беләсең монда. Үзе эшләйме? Әйе. Бу аппак булачак моны. Әйт, диярсең. Менә шәп була бу, шәп. Тизлеген арттырсам ярыймы шулай? Арттыр, арттыр. Мин дә яратам тизлек арттырган. Әйдә, күпертәбез. Бер, ике. Кемнеке тизрәк күперер икән? Булгандыр, әйе. Булган, ага, синеке? Минеке дә менә агарып килә, менә хәзер шунда бер стакан сөт кушарга кирәк. Бер стакан? Әйе, коймакка бит инде сөт. Бу бит инде коймакның туганы була. Точно, бу теге күпертелгән, кабартылган шундый коймак була, әйме? Ике сары, димәк, безнең бер биш кашык песок, монда һәм әзрәк тоз, һәм сөт. Ә бу кире нитмиме? Төшмиме? Һәм мин дә кабартам, син дә тагын кабарт. Тагын бераз кабартыларга кирәк. Озаграк булган саен яхшырак чыга. Әйтерсең. Юк. Так. Димәк. Димәк булды. Мин моны алсам ярый бит, Юк, алмый тор, хәзер мин кушам үземнекен сиңа. Ә шулаймыни? Ай-яй, бигрәк авыр технология икән бу, мәшәкатьле икән бит. Менә шундый безнең ак күбек чыкты. Так. Безнең желтокларыбыз агарды. Туда да, менә менә җайлырак булсын сиңа кушырга, әйдә. Менә искитмәле. Бездә әйтәләр, тондыр дип. Тондыр, тондырабыз. Ха, тагын болгатырга кирәкме? Хәзер тагын болгатасың да һәм моңа кушабыз без разрыхлитель белән он. Әйдә, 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 әйдә. Һәм мин ул вакытта пока менә бу 200 грамм банан Бер грамм, бер банан инде. Син аны ваклатасың. Мин аны ваклыйм, әйе, пюрега әйләндерәм. Менә шулай иттереп, әйе? Менә бу кирәкмәгән савытларны алып куй. Юк, юк, торсын, торсын. Моны бит эш процессы бара, бөтенесе күренергә тиеш халыкка, тамашачыларга. Так, монысын да димәк алайса болгатабыз. Тиз болгатырга кирәк, әкрен дә ярый монысын. Әкрен генә. Кара, ә нигә мин аңламыйм, ни, менә әйт әле син миңа җавап бир әле. Хуҗабикә буларак. Әйе. Ни өчен Сарысын аердык, агын аердык, икесен аерым күперттек тә кушып тагын бергә итәбез. Нигә аны бергә ярамыймыни бергә шунда шулай иттереп әйләндерергә? Нәрсәгә аерып торырга соң инде аны? Күпермимени ул бергә булганда? Менә күперә, алай да күперә, но әгәр дә син объем телисең икән, объем. Чын объем. Әйе, чын объем, настоящий объем, пышный объем. Икесен бергә күпертеп кушканда тагын да мощный объем була. Аңлыйсыңмы син шуны? Мин барыбер аңламыйм аны. Ничек аерым Күпертәләр дә кушып тагын бергә, Менә аннан соң кушалар. хатын-кызның чәчен күперткәндә шулай бит берәм-берәм күпертеп киләләр астан. Аннары бергә кушкач мощный була. Менә шулай шулай эшлиме? Ну ярар, шул. Монысын тизлеген арттырырга кирәк булачакмы соң? Син әйт, яме. Арттыр. Һәм мин монысын бананын пюрега әйләндерәм. Әйдә, әйдә. Менә шулай. Бик мәшәкатьле әйбер булды бу. Әле хәтта иҗат турында сөйләшә дә алмыйбыз, җәмәгать. Чөнки процесс эш каты, әйе, чынлап та, бик каты бара. Булдымы, кара әле. Әйе, сүндереп торсаң була. Колак артына башлады бу бердән. Ордыңмы әллә? Эшләдем, бик каты эшләдем. Булды, арыдым эшлә. Менә хәзер бу банан... Ничек эшләргә тиеш монда? Мин монда карап кына торырга тиеш. Менә бу банан пюресын хәзер монда кушабыз да. Куш әле, куш. Аннарысын миңа кашык кирәк. Моны сыпырырга. Ярыймы? Ярый. Әйе, син бу әйберләрне куша тор, мин хәзер әкренләп боларны куша тор. Ә мин безнең тапшырыбызның генераль спонсоры турында үземнең сүзләремне ирештерим әле. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы, дуслар, ул вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча әлеге шәп савыт-сабаларны үзебездә Рәсәйдә җитештерәләр. Рәсәйдә дип әйтәм инде мин Кукмарада. Үзләренең фирменный кибетләре дә бар. Кемнәрнең инде Өендә яхшы интернет, интернет кибеттән барып алырга мөмкинсез, дөресрәге кереп инде, бер кая чыкмыйча өегезгә китереп бирәчәкләр. Яисә фирменный кибетләренә барасыз да, өегезгә алып кайтасыз әлеге чыдам, сыйфатлы һәм алар бик озак хезмәт итәләр. Менә бу табалар гади табаларга караганда 5-6 мәртәбә озаграк хезмәт итә. Нәкъ шулай. Вәт, әйе. Ә инде адресларына килгәндә, менә безнең монда ерак түгел, Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан беренче кибетләре, Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында, Мусин урамы 23 Б һәм Ленинградская урамы 27 йорт адресы буенча урнашкан ул Кукмара кибетләре. Барасыз, өегезгә төяп алып кайтасыз. Һәм бүләккә менә дигән Менә дигән, менә бүләк менә. Менә кайчан гына китерсәң дә менә бу бүләкләрне бөтен кеше рәхәтләнеп кабул итәчәк. Шулай. Без дә кулланабыз, бик яратабыз бу табаларны. Так, Гүзәл, сине бу таба көтә. Бу Кукмара табасында коймакларны кыздырырбыз дип ышанам. Нәрсә кирәк сиңа хәзер? Әйдә. Менә мин монда бананның неен пюресын куштым. Хәзер Бу савытлар син. И тагын банан белән бергә тагын буташтырып алабыз да. Тагын бер кат кабартып. Аннары сейчас. Онны кайчан өстибез? Онны өстибез соңрак. Менә хәзер тагын бер кабартыйк, бер 2 минут буквально. 2 минут. Тиз эшликме? Тиз эшлибез моны. Әйе, самый мощный на куй. Күрдеңме, ничек мощный. Все, булгандыр минем аңа. Нык әйбәт булды бу. Бик җайлы әйбер булды бу. Салдырыймы моны? Әйе, салдыр да хәзер онны кушабыз. Онны кушар өчен миңа кирәк. Онны кушар өчен сиңа кирәк. Силикон. Илназ бак. Онны кушар өчен миңа Илназым кирәк. Илназ! Онны кушыйк әле. Баягы күтәреп килмәссең микән дип әйе. Силикон ни кирәк? Алып куябызмы? Әйе, алып куябыз. Боларны алып куябыз инде читкә. Сиңа комачаулап тормасын. Силикон ни кирәк? Э, лопаточка. Кашык. Кашык, әйе. Бар бит безнең андый бер. Силикон көрәк татарча була. Менә. Әйе. Хәзер без салабыз он. Онны әкренләп-әкренләп салабыз да шулай. Неужели моны син давай разрыхлитель себе тора буш торганчы. Аны бергә нитәргә кирәк, потому что. А күпме кирәк соң? Салып бетер жәлләмә. Китин чынлап. Әйе, ул яхшы гына була. Ул беркайчан да лишний булмый. Уйлаган идем, аны бер тамчы гына кирәктер дип. Юк. Әйдә, әйдә. Так. Салып бетеримме ни? Салып бетер, бетер. Ул яхшырак кына була, ул тагын да пышный була, воздушный. Ул безнең оныбызны разрыхлять итә. Разрыхлять итә, ярар, әйдә. Разрыхлять итә ничек була әле татарча? Ул анымы йомшарта. Шулаймы? Юк. Әйе, рыхлый. Не, җирне йомшарталар бит инде. Рыхлить итәләр. Йомшарталар. Күпертә. Э, күпертә ансы, күпертә кабарта. Купайта, күпертә. Монда күп инде сүзләр. Бу әз булды ахры. Юк, тагын кирәк бугай. Мин мин белмим, Гүзәл, шуңа күрә син монда үзең. Мин һаман, наверное. Син мондый берне үзем ясыйм дигәч инде. Миксер белән кабартып бетермим. Шулаймы? Әйе. Элек менә әбиләр шулай ипи куялар, әйеме? Шундый савытта. Күпереп чыга дип әйеме? Ташып, бөтен өстәлләр тулып. Кәстрүлгә. Әле мич башына куялар иде. Әле. Мич бармы сезнең өегездә? Юк, бездә мич юк. Ә теге барбекю? Бар, бар, ансын яратабыз. Барбекю печкасы. Бар, бар. Шашлык, Ничә сотый җир, ничә сотый җирегез? О, җитә икән, мәшәкате Помидор, күп кыяр, икән. виктория, петуниялар чәчтем, укроплар чәчтем, суганнар, бик яратам үләннәр утыртырга. Ачык һавада, э, теплицадамы? Теплицада үстерәм, ачык һавада да, аның ачык һавада тагын да тәмлерәк була итү. Ул тәмлерәк, ләкин теплицада Ышанычлырак. Шан, ышанычлырак һәм шанслары күбрәк. Шанслары күбрәк. Но теплицаның тоже үзенә күрә бер ние бар икән. Мәшәкате бар. Э, мәшәкате һәм үзенә күрә секретлары. Менә мин узган елны беренче тапкыр теплицада кыяр үстердем. Мин белмәдем. Юк, мин белмәдем, что теплицада кирәк алырга орлык алганда укырга кирәк. Самоопыляющийся. Әйе, ә мин каян белим соң? Хәзер боларның теге чәчәге дөнья инде, кыярлары һаман юк та юк. Инде әллә теге пенсионерлар йөри торган кибетләргә кердем, әйтәм, пенсионерлар нинди удобрение ала, миңа да шуны бирегез әле. Ә нәрсәгә дим, әйтәм, минем нишләптер кыяр төшми. Сезнең нинди соң, ни ди, сорт, сорт. Сорты. Әйтәм, кем белгән инде, кыяр әйбәт кыяр дип алдым инде. Сезнең, наверное, самоопыляем түгелдер ул. Әйтәм, юк шул. Оказывается, аларга бал корты кирәк икән. Хәзер бал кортын чакыртыр өчен мин интернеттан укыдым. Э, бал, баллы капчыклар элеп куйдым. Теге бал кортлары килсен дип. Тотындык урамдагы бөтен бал кортын куарга теплицага. Малайлар белән, потому что бал корты керми. Ә кердеме соң аннан соң? Керделәр. Бөтен бал кортларын алып, һәрбер чәчәккә утыртып, Алла мәшәкатьләнеп тә караган. Кызык булды ул, күңелле булды. Бөтен кырмыска кереп тулды, күрсәң теплицама. Бал ашарга. Шатланып. Әйе. Шуны шулай итеп кыяр. Нәтиҗәдә тукта, кыяр булдымы соң? Нәтиҗәдә нормально кыяр дөнья хәтле булды, кая куярга да белмәдем. Соң нишләп безгә шалтыратмадыгыз? Соң без бит бар шунда, сездән ерак түгел. Менә узган Күрше авылда гына яшибез бит инде. Киләсе елны Алла бирсә, белермен. Кызларымны күтәреп килер идем, өстерәп. Сездә малайлар, бездә кызлар, беләсең бит инде. Баш ватасы юк. Так, тагын әзрәк салсам. Так. Куе булырга тиеш. Теге сметанага караганда куерак. Әйе, дуслар, әгәр дә инде теплица. Ну, теплицада инде беренче ел гына. кыяр үстерергә әзерләнүчеләр булса, самоопыляющийся Әйе. Сорт алырга кирәк кыярның. Шуңа игътибар итәргә кирәк икән. Ул бик мөһим әйбер икән. Ә мин аңа игътибар итмәдем. Мин аны беләсең каян белдем? Без узган елны тәрәзә төбендә эксперимент өчен генә кыяр үстердек. Әйе, мин аны күрдем. Тәрәзә төбендә. Менә анда самоопыляющийся алдык инде. Кыярлары булды, ләкин нишләптер ул миңа бик ошамады. Ул бер тапкыр гына булды да, и бетте шуның белән. Тозларлык булмадымыни? Я, инде кая инде. Без малосольный кыярга утырдык теге елны. Ой, тәмле була икән пакет эчендә. Балаларыгызны җир эшенә өйрәтәсез инде. Өйрәтәбез. Һәрберсенең үзенең көрәге бар, һәрберсенең үзенең лейкасы бар. Именной. Әй, именной, прям язылган анда бер башка лейканы алсаң бетте. Камил, Рамил, Марсель. Көрәкләре, тырмалары бар һәрберсенең. Һәрберсенең үзенең эше. Син менә бүген тырмалыйсың, син бүген су сибәсең, син җиләк җыясың, син тегеләйтәсең, бәтәсең. Эш беткәч инде алар бергәләшеп шундый пикник ясыйбыз аларга. Алла бирсә, эшчән кияүләр тәрбиялиләр. Әйе. Эшчән кияүләр кирәк булса, безгә шундый кияүләр кирәк. Эшчән. Үзебез дә эштә үстек, шуңа балалар эшләп үссеннәр. Эшләп ашасыннар. Менә шул. Әй, аны тәмлерәк тә була бит ул ризыгы да. Эшләп үскәч. Ярар. Бу булган. Мин мин дә бүген эшләдем, Гүзәл. Мин бүген эшләдем, я мин бүген эшләдем. Син менә бу кнопкага ничә тапкыр гына бастың? Бастым, Бармагың сөял чыкмадымы? Бер ике панкейк. Сөял чыкмадымы? Чыкты шул. Мазюлләре инде бар. Менә кара, безнең хәзер камыр әзер. Менә ул шундый матур, воздушный, хуш исле. Сөт килә. Кара инде камыр, кара инде камыр булды. Кара, о, камыр нинди менә. Менә шундый камыр булды. Пешереп карыйк инде. Коры табада май салмыйча, чөнки без монда бит 2 стол аш кашыгы май салгандык. Әйе, күрмичә калдыгыз, дуслар. Шуңа әйдә башлыйбыз. Шуңа күрә табаны, коры табаны кыздырабыз хәзер. Кыздырабыз да. Әйе. Кап кайнар табага салабыз. Безнең, беләсеңме, индукцион плитә. Бик башлы плитә бу. Бик тиз кыза. Таба бик тиз кызачак. Шуңа күрә шалтыр. Әйе, менә уже тавышы ишетелә. Миңа кирәк моны салырга аш кашыгы. Була ул? Так. Тукта, безнең әле монда... Ә, менә монда өйләр дә кирәкмиме? Ой, монысы бигрәк күңелле. Монысы матур. Күңелле, матур. Я, эш дигәннән инде мин беләм синең олы, сезнең Илназ белән инде олы улыгыз инде бик зур дәрәҗәләргә ирешә башлады баянда уйнап. Мин аны бер концертта күреп инде шаккаткан идем бер. Хәзер менә шундый интернетта да чыгарып куйдыгыз. Аны күреп икенче шаккаттым, сөендем. Э, музыкаль мәктәптә ничәнче сыйныфта укый? Өченче. Әле өченчедә генә? Өченчедә, әйе. Беренче сыйныфтан бер рәттән биргән идек, шулай шул ни өчен бирдек? Чөнки шул мәктәптә музыка мәктәбенең филиалы бар. Бер кая йөртәсе юк, дәресләрдән соң үзе төшә, шунысы уңайлы. Биргән идек, теге нәрсә булыр дип. Әйе. Үзебез теге Уйнап китсә, уйнап китәр, юк икән, юк. Ну, укытучысы бик әйбәт булу сәбәпле, Сәгыйть Зигангариевич шундый малайда мәхәббәт уятты музыкага һәм баянга, уен коралларына гомумән, курайга, тальянга, хромкага өйрәтә. Малайда шундый белән тартылды үзе, хәзер дә телевизордан теге баянчыларның чыгышын күрсә, күзәтә. Алар кебек теге баянын алып, алар кебек теге кабатламакчы була, ниләрен, теге мимикасын, ничек басып торышларын, аякларына хәтле кабатлаган була инде. Ә, әтисен кабатлыймы? Әтисе дә бит баянчы. Әтисен дә кабатлый, бабай да безне, минем әти бит кунакка килгәч, өчесе утырып диванга уйныйлар, бергәләшеп, әтине җырлата һәм мине җырлата. Менә шунысы да әле ни, нота белән генә түгел, ә үзе на слух подбирать дип утыра. Ниндидер менә телевизордан ишеткән көйне, мәсәлән, уендагы теге Brawl Старстагы көйләрне дә подбирать дип утыра инде. Менә шунысы җайлы. Аннары соң әнисе, давай сиңа мин тональностьны табам дип, биргәнсең син миңа дигән, теге әниемә дигән җырны бергәләшеп җырлыйбыз. Менә беркайчан да уйламаган идем, малаем шулай итеп менә кереп китер шушы өлкәгә дип. Һәм бик каты сөенәм. Ничек күңелле бит, ә? Ничек? Нык күңелле. Өйдә бездә музыка гел тынмый. Бездә бик күңелле. Телевизор ишетелми бездә кичләрен. Шуңа Аллага шөкер. Уртанчысы һәм кечесе ничек? Уртанчысы һәм кечесе. Табигать ничегрәк ял иткәнме, итмәгәнме? Юк, бераз бар инде, бәләкәй дә көйләп йөргән була инде, но теге пока күренми әле нәрсәгә тартылганы. Уртанчысы бераз теге сугышырга йөртә ул, сугыш чыкмар дип йөртәбез инде без аны. Бәләкәй йомшаграк, инде рәссам. Бу Рамил бит. Әйе. Мин берсендә хәтерлим, Рамил безнең э, тәмле көрәшкә килеп суя астын өскә китергән иде. Шулай, шулай. Бу төшләрне весь батырып бетергән иде, хәтерлим инде. Әйе, менә болай йөргән иде ул Рамил дигән. Ну, Рамил. Мин гомумән тәмле көрәшкә килгәндә, я мин авырлы булам, Я, я балалар белән ияртеп киләбез инде һәрвакыт шулай. Бүген беренче тапкыр килде. Шуңа тынычлап торам рәхәтләнеп. Син авырда түгел бит. Юк, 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 юк. Кеше куян куа дип, кеше куян куа дип без кумыйбыз. Юк. Эш малай булды. Стоп. Стоп, Илназ, җитәр. Стоп. Ага, әкияттәге бит инде. Менә өч кыз, өч малай шул бит инде, өч баһадир. Һәм бер кыз бар. Патшаның өч кызы булган. Ярар, әйдә, салабыз. Бу Әйдә. Майламыйбыз. Җылындымы? Бу бик каты җылынды. Бик әйбәт. Менә моннан тотсаң ярыймы? Ярый, ярый, монда тотсаң була. Ал, бисмиллахир-рахманир-рахим. Салып карыйк әле, матур булып чыгар микән? Майламадың инде? Юк, коры табага. Аннары майлыйбыз аны. Хәзер матур булып күперергә тиеш. Ә ул тукта, син берне бәлки может берне генә итеп карарбыз. Ә син ничек түгәрәк түгел? Ул шундый ул үзе кабара ул ха. Син әле киметмә торсын, шулай мощный булсын. Мощный булсынмы? Мощный булсын, ана кара тишегә чыкты. Тишелә башлады, димме, кара ничек? Ул ха белән өскә менәргә тиеш для полного счастья вообще. Аннан соң без аны әйләндерәбезме соң? Әйе. Или болай гына? Не алай итми. Кара какие дырочки. А? Дырочки какие. Барып куркам әле мин теге бик зур жарда пешерергә моны. Мин күперелсен, минеке күперәдер өйдә, белмим. Гүзәл була бит бу. Әйдә без моны әйләндереш менә мондый берне кулланабыз, яме? Кыймагыбыз беренче, ой, матур булган бу, кара әле. Һәм без моны әйләндерәбез дә бөтен кыймакларны пешереп бетерәбез. Тиз генә. Бу кыймакларны пешергәнче, пешергән арада реклама. Бик матур реклама карыйбыз. Киттек. Безнең халык телендә дөресрәге мин моны коймаклар дип әйтәм. Тапшыруыбызда панкейк. Син ничек дип әйтәсең? Калын коймак. Калын коймак. Тотып ашый торган әйбәтләп. Чынлап та ике куллап. Әйе. Яисә рәхәтләндереп теге. Авызын чапылдатып. Тикшерәбез. Тикшерәбез иң беренче. Кара әле. Ну нәкъ шулай бит инде, әйме? Один в один. Кукмара белән Кукмара табасы белән кыздыргач шулай булып чыктымы? Әйе, Кукмара кызының безнең фикерләү бер төсле. Ә, Кукмара кызы. Әйе. Кара син аны. Кукмара кызыныкы да шулай, синеке дә шулай, күрдеңме? Молодец. Әле тәмен кабып карамыйм, махсус имеш, чөнки хәзер безнең бу кухняга әлеге Мили компаниясе буенча белгечне чакыру вакыт җитте. Евгения, добро пожаловать к нам. Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте, смотрите, мы туда. Какая Ой, у вы вас с подарком красота, пришли. я почувствовала аромат, и кофемашину Мили приготовила специально для вас. Ой, спасибо. И для вас. Прекрасный кофе. латте макиато. Рахмет. Одним нажатием не нужно бегать в кофейню, а вы пьете горячее молоко, упругая пена и порция эспрессо. Все, что Латте нужно. макиато, я. Да, для прекрасного настроения. Какая Смотри. красота. Вот это у нас панкейк. Ну, Да. мы говорим, это под такие кофе вот как раз. такие. Оладушки, да? Оладушки, да, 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 оладушки, оладушки. У меня с этими оладушками ассоциация с такой историей. Моему сыну было тогда 2 года, и мы решили Так. приготовить с ним панкейки. Так. И вот он решил мне помочь. Двухлетний мальчишка, и у него стульчик еще такой для кормления. Он со стаканом муки с ситом, вот есть же такое сито Ага. ручное, лезет на этот стульчик, чтобы просеять, и падает. И мука Я-то вот его так. поймала, но фейерверк был из муки, как салют на Ну, 30 да, очень августа. красиво, я думаю. Очень красиво было. Феерично. Мне очень понравилось. Понравилось, Но, мне знаете, очень понравилось 2 дня потом убираться за своим сыном. Нет, спокойствие мамы, это благодаря технике Мили достигается легко. У меня дома есть вертикальный беспроводной пылесос. Вот у нас вот тоже немножко тут немного мы этот. Да, смотрите, как удобно. Красота. Красота. Это специально, да, для кухни? А мы тряпочкой натираем еще. Это не всем, а вот Это один из вариантов, как можно его использовать. А что, так можно было? А что, так можно? Серьезно? Да. Это первый раз слышу. От тепла растаяло, то немножко нужно будет протереть, но если бы мы все это протирали тряпочкой, представляете, какое бы здесь шоколадное море было. Тут немножко муку можно пропылесосить. Булат, давайте. Кофе пылесосить не надо. Основное мы убрали, и это один из 3 вариантов того, как можно использовать этот беспроводной пылесос. То есть его можно использовать для обычной уборки, к нему крепится дополнительная насадка с турбощеткой. И никуда не нужно его подключать с проводом, у вас всегда будет чисто. Вот сейчас весна, да. Все тает, песочек, домой пришли, но не побежим же мы в гардеробную за проводным пылесосом. Что? Берешь вертикальный пылесос, подключаешь к нему насадку основную, вот эту маленькую снимаешь, и раз-раз-раз, и дома чисто. Ой, не может детей так пылесосить тогда. После улицы они все выходят, приходят в песке. Кстати, вот с этим даже ребенок справится. Вот мой, ему сейчас уже 4 года, он берет вот эту компактную версию и деловито убирает по всей квартире. Поэтому можно готовить все, что хотите, творить сколько вам понравится, бросаться мукой, сыпаться шоколадом. Если есть дома техника Мили, индукцию удобно убирать, она не греется, пылесос пропылесосит все, что нужно. Менә шундый техника. Спасибо. Спасибо Так. вам, приятного вам аппетита. Да, Приятного а вы кофе приглашайте пить. Друзья, Да. я приглашаю вас в наши магазины на Назарбаева 16, на Чистопольскую 26, дробь 5 и в нашем салоне в Набережных Челнах на проспекте Мира 8А Медгородок. Приходите к нам в магазины, становитесь счастливыми обладателями техники Мили. При покупке произнесите кодовую фразу «Тамля Кереш», и вы получите подарок. Ждем вас в наших магазинах. Большое спасибо. Спасибо, вам. Спасибо, очень Женя, мы... вкусно. Вот сейчас у нас будет рубрика, потом мы попрощаемся, потом мы вас позовем, ладно? С удовольствием. Да, с этими Спасибо. блинами, ну, с панкейком попить чай или кофе. Спасибо. Рәхмәт. Спасибо, Спасибо вам. спасибо вам. Гүзәл, ә синең өчен без бер рубрика әзерләп куйдык. Кофе эчеп бетер дә әйдә. Гүзәл, рубриканың исеме, уйлап чыгарам исемен. Нәрсә яшеренгән? Болай. Илназ Бахта нәрсә яшерелгән? Моң. Моң. Монда карама, син монда кара, нинди моң? Моң, аң- ә моң яшерелгәнмени? Моң. Нигә яшерелгән соң? Моң Юк, һәм мени юмор моңы? хисе. Менә кара, монда син кара, монда нәрсә яшерелгән ди. Так, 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 хәзер әйтәм, каен суы. Наверное. Дөрес. 3 литр. Каен суы. Дөрес җавап, киттек икенчесе. Монда. Менә бер нәрсә яшерелгән. Син әйт, бу фотода юк, кулыңда нәрсәдер бар. Телефон инде. Нәрсә булсын инде? Нормальный ир-ат Дөрес кеше. җавап. Телефон. Нормальный ир-ат кеше нәрсә булсын Бер инде? телефонда утырамы? Юк, юк, юк. Ул, кстати, телефон миңа караганда ул телефон белән бик әле дус түгел. Чынмы? Әйе, ул Молодец. инстаграмчик түгел. Молодец. Әйе. Менә монда. Монда микрофон инде. Дыр инде түгел инде, каян беләсең соң син? Син бу төшердең әллә фотоны? Чынлап та монда микрофон. Микрофон. Аны тагын нәрсә булсын? Бу бит мәҗлес ниндер. Эй, кызык булмады әле. Монда малай. Кайсыдыр малай бу? Марселедер инде кечкенәсе. Күрсәтимме? Кемсә күрсәтә алам, мин миндә бит аның фотолары бар. Ответларым. Э, шулай менә Марсельчик, зайчик безнең, куян. Марсельчик, зайчик. Марсельчик, зайчик. Шундый сорау бирергә яратар бит инде. Кайсы балагызны күбрәк яратасыз соң? Сорау бирәсезме? Барысына андый юк. Андый юк инде. Бирәләр бит инде. Бирәләр, Өч юк. кызыгыз, кайсын күбрәк яратасыз? Журналистлар түгел. Башка сорау безнең. Начинающийлар. А, Ни сорау бирәсез? Менә Бах фамилиясе каян килеп чыккан ул? Дип сорыйлар да шул. Сез фамилиягезне алыштырдыгызмы паспортта? Тоже яраткан сорау. Һәм бер Казанга ике тәкә башы ничек сыя ул? Шундый. Нормально. Бик көчле сораулар шундый. Бик көчле, бик көчле. Стандартный. О, бу бит якташ. Әйе, бу бит Рауль Бадахшин дигән. Бадахшин, әйе. Безнең авылның мәктәбенең директоры бит бу. Ага, беләм мин Ижбовый мәктәбе. Монда каз. Матур итеп ясалган ландышның тәмле казы бу. Таныш аның хатыны инде. Әйе, ул нык тәмле остабикә. Күрсәтергә туры килә инде, дөрес микән бу җавабың, юк микән? Падам, падам, пам. Дөрес. Әйе. Бу каз кайчан бу яңа елга булгандыр инде. Әйе. Юк, аларда кайчан кайтыштырга алыштырасыз бит Без санда. гел барып торабыз, без гомумән яратабыз Әгерҗе якларын. Ижевский яратабыз, зоопаркка Яратасың. барабыз, А. әйе. Кстати, зоопарк ничек ул? Зоопарк искитмәле Ижевскийда. Әйбәтме? Һәм безгә бушка. Без шуңа нык яратабыз. Чөнки сез Сезгә дә бушка. Өч бала булганмы? Әйе. Ә Казан зоопаркы бушкамы? Әйе. Ул бер кеше генәдер инде. Әти белән Юк, әни бар. бөтенесе бергә. Менә без дә чиратта тора идек, без дә белмәдек. Чиратта Ничәү? торабыз, торабыз, чират килеп җитте, әйттеләр, проходите, пожалуйста. Мәйдәм нәрсәгә? Сезнең бар волшебный. Удостоверение. Әйе. Зәңгәр тышлы. Шуңа күрә өч бала алып кайтыгыз, сез дә бушка йөрисез зоопаркка. Зоопаркка. Шулай бит була, димме? Әйттеләр ди. Барырга кирәк әле. Кстати, бүген барам әле. Әйе. Монда, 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 монда тоже берәр баладыр инде, дисәм. Әйе, берәр бала кайсыдыр инде, белмим. Рамил микән, Марсель микән? Белмисең, комиссия күрсәтәм. Шул чама инде. Марсель. Гел Марсель әле монда фотографияләрдә. Гел Марсель, чөнки теге икесе садикка йөридер, Марсельне куяр җир юк, шуңа. Так, менә бу фотография кем? Так, нинди Баянчы, гармунчы, гармунчы. гармунчы, баянчы, Булат Хисмәтов инде. Ул. Аның гармунына шул. Дөрес. Бу не ябыгы, бу точно мин түгел. Бу ниндер ябык Я, бу җырчы. теге ябыгы тема сиңа бик күңелеңә битәр дим әле. Бар инде әзрәк, бар. Бар? Так, ябык җырчы кемнәр бар ә безнең? Рима бар. Рима Никитина. Әйе, тоже ябык ул. И шуны чалбар кия. Бу ниндер Ләйсән башка. Гимаева. Тоже ябык. Стройная. Молодец бит ул, гел шөгыльләнеп тора үз өстендә эшли. Бу Алина Даутова. Әйе, Алина. Һәм янында тагын бер кеше бар әле аның. Бер Так, җегет. Ансы кем? Электровеник, да? Әйе. Мөнир Рахмаев Әйе, дөрес, дөрес. Менә Теге шундый. пылесос, миль пылесосы кебек. Әйе. Менә болар. Кая төшкәннәрдер инде, белмим, монда син юк нишләптер. Мин авырлы булгандыр, как Һәм, всегда. һәм, һәм. Һәм бетте бугай. Ә, тагын бер фотография калган. Менә монда. Так, бу менә нәрсә тоткан инде? Нәрсә тоткан монда? Илназ. Бик недовольный инде бу авыр. Довольный, бу бик довольный монда. Бик довольный. Бик довольный. Каен суы булды инде. Каен суы булды, ләкин бу каен суы түгел. Бу җәй. Бу җәй. Бу каен суы узгач. Каен суы узгач, җиләктер инде. Менә, Ул бик оста җиләк җыя. Чынлапмы? Яратамы? Исе китеп. Мин чиләк төбен күмгәнче ул аның яртысы була обычно. Әйе. Була бит, ә? Шундый. Бар бит дөньяда. Һәм малайларын да өйрәтә. Менә болай итеп яфракларын актарып, актарып, таптамыйча җыегыз дип. Кызларны җибәрәсең. Мин Илназ Бакны бит икенче яктан ачтым әле үзем. Ул андыйга оста ул вообще. Чынлап та бу. Кечкенәдән оста җыйган. Җиләк менә шулай. Әйе, әйе, менә, менә, менә. Шундый әле ул эреләрен каяндыр таба. Мин җыен агын җыям, әйме? Ул шулай эресен табып. Ярар, ул җиләк җыйды, ә ул җиләкне кем кайната? Кем Без кайнатмыйбыз, без катырабыз. Син кайнатмалар ясарга яратмыйсың? Юк. Мин яратмыйм кайнаган вареньены. Мин свежийны яратам. Аннан соң инде, димәк, суыткычка тутырасыз да, чал, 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 чал. Ә, ниләр? Блендер мясорубкадан чыгарабыз да песок белән. Тозлы кыяр, помидор, салатлар, лечо, мечолар. Бик күп ясамыйм, чөнки ул бик ашалмый, теге эз генә. Җитәрлек кенә. Әйе, җитәрлек кенә. Лучше свежий килеш ашарга. Свежий килеш. Әйе, компотны күп ябабыз. Компот хайран эчелә, чөнки балалар мунча кергән саен компот эчәбез. Өчәр литрлы. Әйе, өчәр литрлы. Ну, малайлар инде. Бик яхшы, үтә. Әйе. Натуральный соклар э, имеш алганчы инде кибеттән. Әйе, әйе, әйе. Алар химия бит инде барсы. Иң яхшысы, әйе. Алма һәм бик күп киптерәм. Мин алма ниләрне, грушаларын шундый биш этажлы киптергеч алдым. Без дә алдык аны узган елны. Телемләп кенә куясың да. Шундый шәп әйбер. Искитмәле. Шундый шәп әйбер. Сухофрукты ясыйбыз. Шылтыр-пылтыр. Э, Как ясарга була әле тагын. Әйе. Ой, сөйләште, Бигрәк сөйләште. уңайлы Сөйләште бар. Эй, әйтмәсәң дә, бигрәк уңайлы. Ярар, э, Гүзәл. Булды. Дегустация сорагы килеп җитте. Мин хәзер моңа дегустация ясыйм. Тышкы кыяфәте белән инде фотода кебек килеп чыкты. Бер бәйләнерлек урын юк. Хәзер әйе, бердән-бер теге кызның коймаклары бераз йомрырак инде. Ярар, без аны хәтле теге итеп тормадык. Мәшәкатьләнеп инде. Кисәң буладыр инде, ярар, кирәкме? Алай ясап торырга кирәк түгел. Әйдә дегустация ясыйбыз. Әйдә, кабып кара әле. Ну, сразу әйтәм, корырактыр бу. Син теге әниеңнең ашаган коймакларын ашамагандыр. Элек бит ул рәхәтләнеп май белән лыштыр-лыштыр сылаганнар. Лыштыр-лыштыр. Әйе, бер савыт май. Ә лыштыр-лыштыр түгел. Юк, безнең бу коры, бу ППшка, ППшный коймакка якынрак. Ярар, киттек. Я, Гүзәл, мин әзер. Мин дә әзер. Болай гына мынчык. Әйе, мин шулай Шулай. Әйе, менә. Ни белән? Прям шоколады белән. Чәчәге ни белән? Әйе инде. Шоколад чәчәге. Как раз җүшләтеп җибәрсен. Буя алдыңмы? Әйе. Авызың себер әле. Бу ягын. Кайсы бер якта шулай диләр? Ишетәлекме? Авызыңны себер әле диләр дә. Бездә сүгенү сүзе ул. Ну, беләм мин, бездә дә Мишәрстан ягында башлай диләр. Син сөйлә, сөйлә. Угу, нормально. Чыраем ничек? Йөзең искитмәле. Тәмлеме соң? Шундый кызыктырып ашыйсың, Булат. Син хәзер пычранма инде, яме минем кебек. Ярар. Мин бананнарны ашармын, бананнарны. Син бананнар җә, коймаклары миңа. Һәм оператор җегет тә карап тора. Син болай да 17 коймакны ашап тордың инде. Пешкән вакытта. Не кондиция дип. Ага. Молодец. Булган тәмле миңа ошый. Шулай иттереп гүзәл. Уйладым, уйладым да шундый фикергә килдем. Менә бу безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге шәп алтын тренд стайл, тренди стайл линияле Кукмара табасы. Синеке булачак. Син бүген җиңүче. Э, нәрсә әйтәсем килә, табаны тапшырганчы антипригарный покрытие, нанотехнологияләр һәм менә бу таба менә шул өслегенә була күрә, э, бик озак хезмәт итә. Башка табалар белән чагыштырганда 5 мәртәбә озаграк та хезмәт итәргә мөмкин әйе. Шуңа күрә бу сезнең гаиләгезгә хезмәт итсен, бу таба менә. Рәхәтләнеп куллан, рәхәтләнеп кулланыгыз. Э, өеңдәгеләрне менә шулай иттереп бүген э, мине, безне панкейклар белән сыйлаган кебек сыйлаям. Иң беренче эш итеп менә бу табада әйтеп панкейклар Әйе. Бүген үк кичтән үк кыздырым. Күрсәт үзеңнекеләргә. Алайса, тапшыруны карарлар да әйтерләр. Әйе. Әни! Нәрсәләр ашап кайттыгыз? Хатын һәм әни дип. Әйе. Безгә дә әзерлә дип. Вот. Так что, э, хезмәт итсен сезгә. Бахлар гаиләсенә. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Ансы сезгә, монсы безгә. Ә, әле тагын бар бит әле безнең бүләк, бүләгебез бар тагын. Менә ул табаны салып кайтыр өчен менә шундый сумочка да бар. Бу сумочка белән кибетләргә дә йөрергә була, әйеме? Егетләргә йөрисең. Менә монда э, истәлекле бүләкләр өчен дә табаны шунда салсаң да була. Рәхәтләнеп менә шул салам. Сыя, сыя, әлбәттә. Менә ничек уңайлы. Менә шулай итеп җилкәгә куясың да, халк алып кайтып китәсең. Бөтен кеше белән куя, мин кайткан. Менә, менә. Хәзер үк китәм мин центрга. Тута, тута, э, саубуллашыйк инде башта. Саубуллашабыз да, аннан соң китәсең. Иҗади уңышлар, гаилә бәхете, әлбәттә, теләп калам. Бу баналь булса да, ләкин шулай э, балалар исән-имин булсыннар. Үзегез исән-имин булыгыз, якыннарым, туганнарым. Һәм инде тәмле менә шундый э, табыннар артында, мул табыннар артында очрашып торырга язсын. Кунакка чакырыгыз, кызларым белән килербез. Амин. Зур рәхмәт. Шундый матур тапшыруга чакырганыгызга. Зур рәхмәт, шундый матур тапшыруга чакырганыгызга. Булат, син белән Гүзәл. Нинди дә тапшыру бик күңелле үтә, кызыклы үтә. Тамашачылар, сезгә барыгызга да исәнлек, саулык телим. Дөньяларыбыз бүгенге кебек кояшлы, матур, нурлы үтсен. Әйе, дуслар, тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшне. Һәр атна саен ТМТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Пока-пока.